Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар! Бу минутларда без Җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм мин кулыма беренче тәбрикләү хатын алам. Теләче районы, Иске Җөри авылында туып үскән, бүгенге көндә Комаровка авылында яшәүче Шәмсетдинова Дания Зайнулла кызына 60 яшь. Бер туган сеңлемне юбилее белән котлыйбыз дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Кадерле сеңлебез, сине ихлас күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең мул булсын. Сөйкемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, аларның ягымлы карашларына сөенеп яшәргә язсын. Куйган максатларыңда бары уңышлар гына юлдаш булсын. Уйлаган уйларың, теләгән теләкләрең чынга ашсын. Үстергән балаларыңның игелекләрен күреп, изгелекләрен генә тоеп, оныклар сөеп тынычлыкта яшәргә насыйп булсын сиңа. Ачык йөзле, ярдәмчел, акыллы, кешелекле, ихтирамлы, тырыш, уңган бит син, кадерлебез. Шушы күркәм сыйфатларың гомер буе сине озата барсын. Синдәй олы җанлы, төпле акыллы, Ягымлы, һәрвакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер торучылар сирәктер ул. Хезмәтеңдә исән-сау эшләргә насыйп булсын, кадерле сеңлебез. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп үтмәсен. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәрчак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул аксын. Зур шатлыклар белән таң атсын. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр, гел бәхетләр һәм шатлыклар алып килсен иртәләр. Гомер юлың озын, озак булсын, матур тормыш аны бизәсен. Гомерең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Бәхет алып килсен еллар, кайгы-хәсрәт килмәсен. Шатлан да көл, гөрләп яшә, сагышны һич Белмә син. Юбилеең котлы булсын! Шатлан, куан, елмай, көл! Җирдә яшәү зур бәхет ул, яшәвеңнең кадерен бел. Гомер елларыңны тынычлыкта, муллыкта, кадерле кеше булып яшәп үткәрергә насыйп булсын. Һәрбер туган көнгә сөенеп, тормышның һәр мизгеленнән ямь табып гомер кичерергә язсын сиңа. Бәйрәмең белән котлап, бер туган апаең Рүзия, улларым Илмир белән Данил гаиләләре бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла диеп нокта куела безнең тәбрикләү хатыбызга. Һәм әлбәттә, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясенең иҗат төркеме дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итә һәм якыннарыгызның музыкаль бүләген кабул итеп алыгыз. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп, бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суынырлык ачы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердәм булыйк, татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суынырлык ачы җилләре исмәсен. җиңел бергә кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкәч ул бит татлы. Алыштыра алмый якты бу дөньяда беркем дә ул туган дигән бөек затны. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суынырлык ачы җилләре исмәсен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суынырлык ачы җилләре исмәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суынырлык ачы җилләре исмәсен. Хөрмәтле телевизор караучылар, без Саба дулкыннары телевидениесында сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән Җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Һәм бу минутларда без зәңгәр экраннар янына якынрак Галимә Галимованы чакырабыз. Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе хезмәткәрләре! Сезгә эшегездә иҗат үрләре, яңа биеклекләр теләп хат язабыз диеп башлана ул. Хат язуыбызның сәбәбе, 28 нче мартта гаиләбездә шатлыклы вакыйга, мәртәбәле бәйрәм, биш балага тормыш биреп, аларны аякка бастырып, зур тормышка озаткан газиз кешебез, әниебезнең 90 яшьлек гомер бәйрәме, юбилее. Әниебез Галимова Галимә Габдрахман кызы Югары Симет авылында гади колхозчы гаиләсендә 1932 елның 28 мартында дөньяга килеп, бөтен гомерен туган туфрагына багышлаган. Аның бала чагы, яшьлек еллары сугыш вакыты һәм сугыштан соңгы авыр елларга туры килә. Әтиләре кечкенә дүрт баланы әби белән калдырып сугышка китә. Олы бала буларак бар авырлык апасы белән әнигә төшә. Өлкәннәр белән бергә колхоз эшенә чыга, атлар карый. 11 яшьлек кыз балага ач, ялангач килеш бик авыр була. 18 яшьлек вакытта әче салкын кышта аларны Мултуф урманнарына 6 айга урман кисәргә җибәрәләр. Ул вакытларны әниебез елый-елый искә ала. Әйтергә генә ансат, яшүсмер кызның әле ныгырга да өлгермәгән куллары колач җитмәслек агачларны кисеп төйи ул чак. Аяктагы чабаталарны чак кубарып сала идек, ди. Ничек түзгәнбез дә, ничек чирләп егылмаганбыз. Ачлык та үзәкне өзә, дип сөйли әни. Шушы көнгә кадәр үз көчемдә, үз аякларымда йөрткән өчен Аллаһыма мең-мең рәхмәт инде, дип искә ала ул көннәрне әниебез. Еллар үтә торган. Әниебез Түбән Симет авылындагы гармунчы егет Ханнанны үзенә яр иткән. Алар бергәләп тормыш корып җибәргәннәр, йорт салып чыкканнар, бер-бер артлы биш бала туганбыз. Тормышта авырлыклар күп булгандыр, бергәләп җиңеп барганнар. Әтиебез бик матур тальян гармунда уйный иде. Әниебезнең тормыш авырлыгыннан зарланганын ишетмәдек. Алар чын мәгънәсендә безгә яшәү үрнәге, тормыш маягы булдылар. Әтиебез күптән гүр иясе. Барыбызның да үз тормышы, үз гаиләсе бар. Бишебез бер-беребез белән бик тату, ярдәмләшеп яшибез. Ә әниебез бүгенге көндә төп нигездә, төпчек энебез һәм киленебез белән бик тату, матур гомер кичерәләр. Безнең һәммәбезгә кадерле әни, оныкларга сөекле Дәү әни ул. Газизебез, кадерле әниебез. Сиңа барысы-барысы өчен рәхмәт әйтеп, ихлас күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Күңел тынычлыгы, тән саулыгы, балалар, оныклар иминлеге телибез. Син бүген дә безнең терәгебез, нур сибүче кояшыбыз, әни. Сиңа озын гомер биргән өчен Аллаһка мең рәхмәт. Җыелдык без бүген барыбыз да, үткәрергә туган көнеңне. Күзләреңдә берәм-берәм тамган шатлык тамчылары күренде. Бер агачның биш тамыры төсле, без бит синең яшәү көчләрең. Хәерләре белән имин генә үтсен иде һәрчак кичләрең. Гел шулайтыр, бер дә бирешмичә. Тулган ай да көлеп карасын. Күктә йөзгән зәңгәр болытлардай очып үт син сагыш арасын. Сау-сәламәт булып кына торчы, барыбыздан сиңа бу теләк, сиңа тиңләнерлек җан иясе җир йөзендә калды бик сирәк. Балаларың, кияү-киленнәрең, онык, оныкчыкларың котлый диеп нокта куела тәбрикләү хатыбызга. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз. Озын гомер, тән саулыгы, иман байлыгы телибез. Күптән таралыштык, Тормыш җиле каккан чагында. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, Әниләр бар туган ояда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, Әниләр бар туган ояда. Ашыктырып еллар куабыз ла, Егылмаска текә кыяда. Яктыртырлык итеп күңелләрне, Әниләр бар туган ояда. Яктыртырлык итеп күңелләрне, Әниләр бар туган ояда. Төрле яклап сынап карый язмыш, Каршыбызга сорау куя да. Ярый әле дога кылып торыр, Әниләр бар туган ояда. Ярый әле дога кылып торыр, Әниләр бар туган ояда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, Әниләр бар әле дөньяда. Әниләр бар туган ояда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, Әниләр бар туган ояда. Әниләр бар әле дөньяда. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесының Җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруы шушы минутларда ахырына якынлашты. Ә безнең чыгарылышны 1 апрель Көлке көне уңаеннан архив материалларыннан әзерләнгән Көлке көне дип исемләнгән сәхифәбез дәвам итә. Мин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам, исән-имин булыгыз, бу тормышны көлеп, куанып уздырырга язсын.